Дөресен генә әйткәндә, конфликт сүзе шактый саллы, матур сүз, ләкин аның мәгънәсен соңгы вакытта безнең җәмгыятьтә дөрес аңлап җиткермиләр. Син конфликтлы кеше, син конфликтка тиз барасың, син кабынып китәсең. Менә ничектер бу сүзләрне бер дәрәҗәгә куйдылар. Син кем белән дә булса ызгышасың, сүзгә киләсең, талашасың дип, ничектер негатив төсмер алды бу сүз. Ә дөресен генә әйткәндә, конфликт ул бөтенләй дә негатив әйбер түгел, ул җәмгыять үсеше өчен, шәхес үсеше өчен кирәкле әйбер. Һәм мин аны кирәкле шарт дип тә әйтер идем. Конфликт турында сөйләгән вакытта без тышкы конфликтны күз алдында тотабыз һәм эчке конфликтны күз алдында тотабыз. Әлеге ике конфликтның икесе дә шәхеснең үсеше өчен кирәк булган шарт. Эчке конфликт булган вакытта минем ичемдә үзара каршы килгән ниндидер ике як булу турында сөйләргә мөмкин. Мәсәлән, гади итеп әйткәндәйме, минем бер өлешем нинди дә булса фикер белән килешә һәм шул юнәлештә ниндидер вакыйгаларда катнаша яки эш башкара, ә икенче бер өлешем бөтенләй моның белән килешми. Килешмәсә дә, шушы эшкә катнашырга мәҗбүр була. Бу вакытта кешенең эчендә эчке конфликт туа һәм бу эчке конфликтны чишүгә бик күп көч сарыф ителә һәм бик күп көч китә. Эчке конфликтны чишүгә киткән көчне тышкы вакыйгаларда катнашуга, яисә тышкы үзеңнең бу тормыштагы, дөньядагы урыныңны табуга юнәлтсәң, әлбәттә яхшырак булыр иде. Шуңа күрә эчке конфликты булган кешенең алга таба үсештә, алга таба үсәргә мөмкинлекләренә ничектер аяк чалына кебек. Үзегездә эчке конфликт булуын сизәсез икән, беренче чиратта моны танырга кирәк. Әйе, дөрестән дә билгеле бер вакыйгада минем мәсәлән эчке каршылыгым бар. Бу каршылыкны ничек шишәргә соң? Монда гап-гади күнегү яисә техникалар ярдәмгә килергә мөмкин. Аласыз бер ручка, аласыз дәфтәр бите һәм язасыз. Сезнең бер өлешегез нәрсә дип әйтә, ничек итеп фикерли, мәсәлән, язып чыгасыз. Фактлар. Шул вакытта икенче бер өлешегез нәрсә хис иткәнен һәм нәрсә уйлаганын да язып чыгасыз. Икесен дә бер биткә язганнан соң сезнең күренәчәк кайсы як сезгә, күңелегезгә якынрак хәзерге вакытта. Кайсы як белән сез күбрәк килешәсез. Һәм шулай итеп әкрен-әкрен эчке конфликтны шишәргә мөмкин. Инде эчке конфликт шишелгәннән соң, гадәттә нәрсә була безнең? Без инде үзебезне аңладык. Аерым бер ситуациядә шулай бит. Хәзер инде без алга таба кешеләр белән элемтәгә керәбез, кешеләр белән мөнәсәбәтләр төзибез һәм башкалар. Һәм менә шушында килеп туа да инде тышкы конфликт. Тышкы конфликт бөтенләй икенче бер нәрсә, чөнки тышкы конфликтны сез үзегез генә шиша алмыйсыз. Тышкы конфликтка чыккан вакытта монда җәмгыятьтәге башка берәү бар. Һәм башка берәү булган вакытта сез аның өчен, аның уйлары өчен, фикерләре өчен, эшләре өчен җавап бирә алмыйсыз. Сез бары тик үзегез өчен җавап бирәсез. Ләкин инде җитлеккән, олы булып саналган кешеләр тышкы конфликтка бик матур итеп килеп керәләр һәм тышкы конфликтны да үзләренә отышлы итеп карап, үзләренә отышлы итеп хәл итәләр. Ни өчен кешеләр үзара конфликтка керергә куркалар? Конфликт сүзе үзе үк инде ниндидер куркыныч, ярамаган әйберне аңлата кебек. Дөресен генә әйткәндә, кешеләр үзләренең тормышлары дәврендә һәр вакытта да конфликтта булганнар. Конфликт үсешнең нигезенә салынган төп әйбер. Шуңа күрә конфликтка керү, конфликтлы булу, конфликтта үз позицияңны, үзеңнең сүзеңне әйтә белү бүгенге тормышта һәм гомумән кешелек дөньясында бик кирәкле дип саныйм мин. Гадәти тормышта конфликтны без ничек күз алабыз? Сүзгә килү, ызгышу, талашу булырга мөмкин. Ләкин чынлыкта чын конфликт, дөрес итеп конфликтка керү безне бик күп нәрсәгә өйрәтергә тиеш һәм өйрәтә дә. Кеше конфликтка кергән вакытта түгел үзе өчен аңларга тиеш. Мин ни өчен хәзерге вакытта тормышымның шушы вакытында нәкъ менә әлеге кеше белән конфликтка керәм. Мин бу конфликттан нәрсә белән чыгарга телим? Менә шундый дөрес түгел сорауларны биреп, шуларга җавап эзләү рәвешендә без конфликтка киләбез икән,
конфликт ике як өчен дә отышлы булырга мөмкин. Күз алдыгызга китерегез шахмат партиясы. Шахмат партиясы булган вакытта кара-каршы уйнаучылар әкрен генә җайлап кына узак итеп, тиешле итеп уйланып кына адым артыннан адым ясыйлар. Матур конфликтта да шулай. Һәр якның да адымнары, сүзләре, әйтергә теләгән фикерләре җайлап кына әкрен генә бер-бер артлы барырга тиеш. Әгәр дә без уйламыйча гына каршы якка кычкырабыз икән, уйламыйча гына ниндидер сүзләр әйтәбез икән, бу әлбәттә конфликт булмый. Бу бары тик ызгышу, талашу дип әйтәбез. Шулай булырга мөмкин. Ләкин конфликтка килгән ике инде җитлеккән олы кеше һәр вакытта да шушы шахмат партиясыннан үзенә кирәкле әйберне алып чыгып китә. Кемдер җиңеп китә, кемдер җиңелеп китә. Конфликтта иң мөһиме нәрсә? Мөмкин кадәр күбрәк территорияны яулап алу. Психологик территория турында сүз бара. Әгәр дә мин нәрсә белән дә булса ризалашмыйм икән, үземнең фикеремне төгәл итеп җиткерә белергә тиеш. Ләкин мин фикерне җиткерү генә түгел, минем сүземә колак салсыннар, миңа тиешлене бирсеннәр. Менә шундыйрак фикерләр белән үзем белән каршылыкка килгән як янына киләм. Һәм конфликтта җайлап кына, әкренләп кенә аралашкан вакытта үземә тиешлене алып кайтып китәм. Элек-электән кешеләр конфликтта яшәгәннәр һәм конфликт һәр вакытта да үсешнең нигезе булган. Дәүләтләр конфликт нигезендә үскәннәр. Кайбер дәүләтләр җиңелгәннәр, кайбер дәүләтләр киресенчә киңәйгәннәр, зурайганнар. Һәм бары тик конфликтка килгән вакытта гына ике каршы як үзләрен төгәл итеп, дөрес итеп күрсәтә ала. Әгәр дә мин үземнең өемдә тыныч кына утырам икән, беркем белән дә конфликтка кермим, каршылыкка кермим икән, бу миңа бернинди үсеш тә бирмәячәк. Чөнки мин бер урында гына яшәп, үз эшемә генә бикләнеп, берничек тә яңа дәрәҗәгә, үсеш дәрәҗәсенә чыга алмыйм. Үсеш дәрәҗәсенә чыгар өчен мин социумда булганга күрә әйләнә-тирәдәге кешеләр белән аралашам. Аралашкан вакытта конфликтсыз берничек тә булмый. Шуңа күрә кешеләр конфликттан качып яшиләр, конфликтка чыкмаска тырышалар. Конфликт булган очракта да тиз генә качып китеп, йөгереп китеп, ничектер үз эшләрендә генә бикләнергә тырышалар. Ләкин мондый гадәт, менә шулай итеп үз-үзеңне тоту бер качан да яңа дәрәҗәгә сине китереп чыгармаячак. Шунысын да әйтергә кирәк, без бүген карап үткән барлык фикерләр, барлык мөмкинлекләр алар билгеле бер ситуациядә һәр вакытта да аерым каралырга тиеш. Контексттан чыгып, без бер нәрсәне дә карамыйбыз. Шуңа күрә сез психолог янына килгән вакытта беренче итеп психолог сездән нәрсә сорый? Тормышыгызда нәрсә барсың? Хәзерге вакытта сезнең тормышыгыз нинди, вакыйгалар нинди, мөнәсәбәтләр нинди? Шуңа күрә нинди генә күнегүне алсак та, нинди генә техниканы алсак та, буларның барысы да тормыш контекстыннан чыгып каралырга тиеш. Тормыш контекстына таянып башкарылырга тиеш.